Selam dostlar. Tatar chart hit paradi vaqti bu. Men Güzel Ziyadinova sizni qavat salamlayman. Әлгі шығарылышыбыз 90-нчы еллар башындагы ретро җырларга багышланыр. 88-нчы еллар белән 93-нчы еллар арасында уйлап карасаң шактый аз вакыт кебек. Әмма нәкъ менә шул берничә ел татар эстрадасына көчле, моңлы җырлары әле дә яратып тыңлана торган, алай гына да түгел, татар сәхнәсенең метрларыннан саналучы җырчылар белән киткән вакыт. Татар җыр сәнгате күгендә үз якты йолдызларын кабыза алган көчле җырчыларыбызны барлап, алар турында кызыклы мәгълүмат җиткереп, матур, мәгънәле җырлар тыңларбыз. Башлыйк. Хит парадыбызны сәхнәгә 80-нчы еллар ахыры, 90-нчы еллар башында яңалык булып ыргылып кергән танылган җырчы композитор, Татарстанның халык артисты Фирзәр Мортазин иҗаты белән башлыйбыз. Кичкенә чагыннан җыр моңга тартылган Фирзәрне әнисе авылга җырчылар концерт белән кайтканда үзе белән алып чыга торган булган. Кичкенә малайның сәләтен белеп, аны Казаннан килеп сәләтле балалар интернатына да чакыралар. Ләкин әти-әнисе баланы кызганып җибәрмәскә була. Музыка өлкәсендә беренче төпле белемен Лениногорск музыка училищесыннан башлаган Фирзәр Мортазин беренче җырын 1975 елда ук яза. Үз вакытында көненә 58-әр концерт койган, стадионнар җыйган җырчының бүген Илдар Юзеев сүзләренә үзе музыка язып, үзе башкарган "Хуш инде" җырын тыңларбыз. Елда татар җыры конкурсы уза. Менә шул бәйгедә Башкортстаннан килгән 29 яшьлек егет икенче урынны алган Салават Фәтхетдинов татар эстрадасын чын мәгънәсендә таң калдыра. Аның тавышын тыңлаудан бер кайчан да туе булмый дип сөйли ул чакларда сәхнә тоткан җырчы Фирзәр Мортазин һәм Салаватка үзе дә җырлар язарга тотына ул. Сәхнәгә яңа көчле агым булып кергән Салаватның иҗаты елдан-ел үсеп, халык мәхәббәтен бер мизгелдә яулап алып, инде 30 елдан артык татар милләтенең чын горурлыгыннан санала ул. Татар эстрадасы дигәндә татар халкы гына түгел, хәтта башка милләт вәкилләре дә Салават исемен телгә ала. Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты, Россиянең ат казанган артисты, профессор, мөгаллим, татар җыры өлкәсендәге магикан Салават ул. Ә бүген без аның сәхнәдә иң беренче җырларыннан саналган Урсал тауны тыңларбыз. Тауда әдәбиятында аның авторлары Әлмәт композиторы Рәис Нәгыймов, әсүлләрен шагыйрә Клара Булатова язган. Рәхим итеп тыңлагыз. Yarlarına bayıtıp yılğa, yaşıllandı kini yalan. Ursal tağa kutlu tamam, eller şuna mağlanan. Üttevaylar kütezeyler, sularında yüzalmin. Hey, ursal tağa parlar yağan, barraninde tuz almin. Üttevaylar kütezeyler, sularında yüzalmin. Hey, ursal tağa parlar yağan, barraninde tuz almin.
80-нче еллар ахыры, 90-нче еллар башында татар сәхнәсенә аяк басуы белән шулай ук якты йолдыз булып балкый башлаган, халык мәхәббәтен яулаган Айдар Галимов. Хәзер Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты исемен йөртүче җырчының иҗат юлы 1989 елдан Башкорт АССРның 70 еллыгына багышланган радио конкурста лауреат исемен алудан башланып китә. 90 елда Туймазы шәһәрендә татар җыры конкурсының дипломанты исемен ала. Соңрак 90-93 елларда ул Азамат вокаль-инструменталь ансамблендә вокалист булып эшли. Ә инде 93 елда Айдар Галимов үз җитәкчелегендәге Айдар эстрада студиясын оештыра. Аның профессиональ сәхнәдәге дебюты соңрак зур популярлык һәм тыңлаучылар мәхәббәтен яулаган Моңнар кайтсын авылга җырыннан башлана. Авыл кеше тасылардан яла ятымыңнар нинди моңсу әллә инде Dilsiz qalğan garmınlar Ey tağım faydasının Mon qaydasın ey turan Ağlaq ili həm garmınlı Yeşiligimini sağınan Ey tağım faydasının Mon qaydasın ey turan Аны Россия йолдызы җырчы Пугачева белән бер урынга куеп бәялиләр. Әгәр Алла Борисовна Россия эстрадасы примадоннасы булса, Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Хания Фәрхи халык күңелендә татар һәм башкорт эстрадалары примадоннасы булып саклана. Җырчының беренче профессиясе текстиль предприятиесендә тупас әзерләнгән, катмаган калын җеп әзерләүче кеше була ул. Мәскәүнең текстиль училищесында укыганда параллель рәвештә музыкаль училищега укырга керә һәм Пятницкий исемендәге рус хорында җырлый. Мәскәүгә килгән татар артистлары белән очрашуларның берсендә ул татар җырын башкара. Тамашачылар арасында шул җырның авторы шагыйрь Гәрәй Рәхим була. Хания, Казанга кил, син бик талантлы кыз дип, шагыйрь кызның күңеленә өмет чаткысы салып, аның алдагы иҗат карьерасына юл күрсәтүче булып чыга. Хания апаның сәхнәдә профессиональ җырчы буларак чыгышы үзен бәйрәм ансамбленә эшкә чакыру белән башлана. Хания Фәрхинең арабыздан китүе татар җыр сәнгате татар халкы өчен чын мәгънәсендә зур югалту була. Җырчының бай иҗаты, җырлары халык күңелендә мәңге саклана. Хания апаны йолдыз иткән җырларның берсе ул үзе язган Сагынам сине Питрә җырын тыңлыйк. Сез миңа әйтә торасыз, нинди җырлар икән булар? Кайсы җыр бу? Әйе, сагынам сине Питрә. Нишә буе ямелеп Питрәш ягы кочагымда эреп югалам. Изге сугмакларга басып йөрим. Синең эзләреңне саклаган. Үзәкләрне сәсен дип сагынам сине Питрәш. Ак дип бер әйтеп куям. Синнән еракка киткәч. Үзәкләрне сәсен дип сагынам сине Питрәш. Ак дип бер әйтеп куям. Синнән еракка киткәч. Татарстанның Питрәш районы Татар Казысы авылында туып үскән. Хәзер инде Татарстанның атказанган артисты, композитор, меңгә якын популяр җырлар авторы, Россия авторлык җәмгыяте РАОның Татарстан буенча җитәкчесе Зөфәр Хәйретдинов. Үзе дә, аның туганнары да аны җырчы булыр дип уйламаган. Мәктәпне тәмамлагач, Казан төзелеш инженер институтында белем ала. Менә шул студент елларында иҗатка тартыла башлый ул. Институтны тәмамлаганнан соң аның Казан консерваториясенә укырга керүендә якыннары шак катып кабул итә. Башта сәхнәдә җырлар башкарса, соңрак беренче каләм тибрәтүләр, көй яза башлый Зөфәр абый. Әйе, үзенең ярым ай төркемен булдыра ул. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында да эшли. Эстрадабызның күп санлы җырчылары Салават Фәтхетдинов, Айдар Галимов, Хания Фәрхи һәм башкаларның репертуарында нәкъ менә ул язган җырлар байтак. Ә без
Зөфәр Хайретдиновның 90-нчы еллар башында башкарган җырларының берсе Ишкәк шәҗәрен тыңлыйк. Татарстанның атказанган артисты Гөлдәния Хайруллина туганнарының үзе турында телең ачылганчы ук җырлый идең инде син дип сөйләүләре белән уртаклаша. Җыр моңа гашык булган гаиләдә туып үссә дә, бала чакта җырчы булырга һич кенә дә хыялланмаган Гөлдәния апа. Күп кенә артистлар кебек сәнгатькә урау юллар аша килә ул. Мәктәптән соң Казанда фрезерчы һөнәр үзләштереп, заводта эшли. Станок тавышына кушылып, "Эй, җырлый идем" дип искә ала ул. Башта заводта оештырылган вокаль-инструменталь ансамбльдә чыгыш ясаса, соңрак Ленин исемендәге мәдәният йортына килә Гөлдәния ханым. Нәкъ менә шунда эшкә яңа гына килгән Рөстәм Хайруллин исемле баянчы булачак ире белән таныша. Халык арасында зур популярлык яулаган Гөлдәния Хайруллинаның иҗаты ире Рөстәм Хайруллин язган Бәллүр чишмә җыры белән башланып китә. Тыңлыйбыз. Безнең чишмә Бәллүр бер килеп тур, бер авыз итсак су ләззәтен. Безнең гүзәлләрне бер килеп күр, күкрәгендә сөннәр хәсрәтен. Безнең чишмә багына кил багына. Сиксәненче еллар ахыры 90-нчы еллар башы чорында эстрадабызның билгеле, популяр, матур җырлы пары барлыкка килә. Зөфәр Билалов һәм Зәйнәп Фәрхетдинова. Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов тормыш юлын җыр сәнгате белән бәйләвен алдан ук белеп максат итеп куя. Шуңа да 80нче елларда ул Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясендә белем ала, соңра Казан дәүләт консерваториясен тәмамлый. Әле академиядә укыган чагында ук Зөфәр абый 1986 ел иде ул Иделкәем дигән татар җыр ансамбле артисты була. Ә ул елларда ансамбльдәге солистка академия студенткасы Зәйнәп Фәрхетдинова иде. Тагын 2 елдан татар сәхнәсендә матур иҗади дуэт, җырлы гаилә чыгыш ясый башлый. Ә хәзер без Зөфәр Билаловның үзен тыңлыйк. Ялгыш үздüm мин ул чәчәкләрне, Үзгән идем үзелеп сөйгәнгә. Яшьлек ялгышыма әйтә алмыйм, Түгел иде, түгел көлгәнгә. Син дә сөйдең бит ул чәчәкләрне,
Şeşekler arasına gömelip yandı mutay bir de sürmedi. Зәйнәп Фәрхетдинова татар дөньясының сәнгать күгендә үз йылдызын кабызган җырчы. 80нче елларда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясендә белем ала ул, соңрак Иделкәем дигән татар җыр ансамбле солисткасы була. Аның кабатланмас матур тавышын һич кенә дә онытып та, башкалар белән бутап та булмый. Ул чын мәгънәсендә бердән-бер Зәйнәп. Аның исеме дә бит Моңлы кәккүк дигәнне аңлата. Дөрес, әтисе кызына башта Сиринә дип исем кушмакчы булган, тик укымышлы бер абыйлары Зәйнәп исемен сайларга өндәгән. Студент елларында исә кызга кыска итеп кенә Зоя дип эндәшүчеләр дә булган. Тик ул мин Зәйнәп дип гел исләренә төшереп тордым дип искә ала. Татарстанның халык артисты, татар халкының моңлы тавышлы сандугачы Зәйнәп Фәрхетдинова хәзер сәхнәбез түрендә. Каршы алыгыз. Şundan birlesini sağınğanda Kımır oğlaşın işlemem Yerine tükte maya varsam şunda Uyan senin bilen uçraşam Bütün hıyallarım çılgın Татар чартта урын алган чираттагы җырчыбыз Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин. Күп кенә башка артистларныкы кебек үк ул да иҗатка урау юллары аша гомумән башка өлкә белгечлегенә укыганнан соң килә. Яшь Габделфәт Казанның архитектура һәм төзелеш институтында белем ала. Төзелеш өлкәсендә дә эшли, Спартак аяк киеме тегү фабрикасында баш мастер була. Шулай Горгаз оешмасында 5нче разрядлы слесарь һөнәрендә үзләштерә ул. Әмма әлеге һөнәрләрнең берсенә дә күңеле ятмый җырчының. Иҗатка ничек килгән икән дисезме? Үз вакытында әле авылда яшәгәндә үк Габделфәтне гармунчы буларак беләләр. Казанда төрле һөнәрләр аша үзен эзләгән артист бер вакыт баянчылар түгәрәген эзләп Сара Садыкова хорнада килә. Анда аны тыңлаганнан соң җырларга кирәк сиңа дигән карар чыгаралар. Һәм бер көнне тәвәккәлләп булачак җырчы Илһам Шакиров янына филармониягә килә. Илһам абый аны иҗатка фатихасын бирә. Менә шул рәвешле татар эстрадасында Габделфәт Сафин дигән йолдыз туа. Җырчыга чын мәгънәсендә популярлык китергән җыр Ак күлмәгем булды. Тыңлыйбыз. Ак күлмәгем, бәлки үдә каралты, яратмавыңны белсәм дә, әллә нигә яраттың. Ак күлмәгем, якасы бүген бизәк, аерылган кыш канатыдай, әрне безиләзәк. Ак күлмәгем, якасы дулкын бизәк, аерылган кыш канатыдай, әрне безиләзәк.
Әссіз матур қызлар, ник шаяртасыз жырын, татарлар арасында гына түгел, хәтта рус халкы арасында да белмәүчеләр бик сирәктер. Әлеге җырдан үз вакытында хит ясаган җырчыбыз Татарстанның халык артисты Аса Вәлиев та сәхнәдә үз йөзен һәм стилен булдырган җырчы. Кечкенәдән үк музыкага гашыйк Асав башта Минзәләнең педагогия училищесында белем ала. Казан дәүләт педагогия институтының музыка факультетын, Казан дәүләт консерваториясенең вокал факультетын тәмамлый. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең эстрада бүлегендә эшли. 1989 елда Татар җыры халыкара фестиваль конкурсында беренче урынга лаек була ул. Соңрак ул Асав җыр театрының сәнгать җитәкчесе дә, солист-вокалисты да була. Коллективы белән Россиянең генә түгел, чит илләрдә дә уңышлы чыгыш ясый ул. Аса Вәлиев башкаруында сезгә бүген кайсы җырны тәкъдим итербез икән? Дус эшләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Уйынның да ябын тапмыйм, ни булды белмим. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Мин эшемдәге почетта һәр чак мактыйлар. Кызлар гына ура-уза яратмыйлар. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Дуслар, Татар чартның бу чыгарылышы 80нче еллар ахыры, 90нчы еллар башында Татар эстрадасы сәхнәсендә яшендәй килеп кергән, үз урыннарын тапкан, һәрберсе дә кабатланмас тавышка моңга ия көчле җырчыларыбыз турында булды. Алга таба да Татар чарт, татар халкының җыр сәнгатендә асыл ташлардай сакланган ретро җырларны да, яңа заманчалары турында да сөйләячәк. Сез фикерләрегезне комментарий итеп язып калдыра, яисә директка юллый аласыз. Татар чарт киңлекләрендә яңа очрашуларга кадәр, дуслар.